центре площадки, вот в этом месте у нас предусмотрена сцена. Вот здесь. Да, вот в этом месте. Кыз җиткәч яңа ел чыршысында шушы сәхнә түренә куясылар. Тиздән монда балалар өчен тоганнар, уен һәм спорт мәйданчыклары, велосипед юлы булачак. Теплоконтроль микрорайоны халкын әнә шундый яңалык көтә. Местные жители вот этой части авангардной там. Авангардный ягындагы 20ләп йортта яшәүче халык шушында ял итә алачак. Район паркы булып саналса да, ул сыйфат ягыннан шәһәр үзәгендә төзелгәннәрдән аерылмаска тиеш. Яңа мәйданчыкта өр-яңа памтрек, ягъни велосипед һәм самокатларда йөри торган мәйданчыкта булачак. Шуңа бәйле бер кызык тарихта булган. Шушында асфальт төзелүгә якын тирәдә яшәүче балалар монда килеп уйный да башлаган. Шуңа да төзүчеләргә памтрекны менә шундый кыйма белән уратып алырга туры килгән. Яңа парк ачылуын улысы да кечесе дә көтә. Микрорайон шәһәр читендә, күңел ачырдай, ял итәрдәй җирләре юк диярлек. Якын тирәдә заводлар гына. Әлеге урынның үткәне шомлы 70нче елларда шәһәрне дер калтыраткан Тепләп группировкасы да теплоконтроль ягында оеша. Казан мэры Илсур Метшин ул вакытларны яхшы хәтерли. Бөтен урамга бер лампочка янган чакларда булды ди. Хәзер исә шәһәр читендәге тормыш үзәктәге кебек. Очередь дошла до теплоконтроля. Ниһаять чират теплоконтрольгә дә килеп җитте. Дөресен әйткәндә, шыксыз урын иде ул. Сәнәгать микрорайоны бит. Универсиада вакытында исә аңа жан керде. Уңайлы мөхит программасы гамәлдә, бар да халыкның күз алдында. Паркны август ахырына әзер итәргә уйлыйлар. Проектны гамәлгә ашыруга 50 миллион сум акча каралган. Да каршыда бараклар ие. Дүрт барак ие. Еще. Алар сөтеп алып бетте. Ну. Абын әйбәтләнергә тиеш инде алар бит. Бездорожье. Элек монда юллар булмады, әйләнә тирәне агач басты, хәтта йөрергә дә куркыныч иде. Хәзер менә асфальт җайдылар, тиздән балаларга уйнарга урында булачак. Больше, можно сказать, было как мусорка. Ял итү урыны дип әйтергә тел әйләнми иде. Йөреп керергә теләсәң дә шушы өй каршынан гына үтеп була иде. Хәзер менә паркны төзеп бетергәннәрен көтәбез. Эшләр күп әле. Хәзер Ширек күл паркын, Кабан күле яр буен төзекләндереп бетерәсе бар. Дәрвишләр бистәсендәге Сәйд Галиев, Юджина бистәсендәге Тимир юлчылар мәдәният йорты каршындагы мәйданнарны яңартасылар. Барлыгы 5 объект һәм 887 миллион сум акча. Әле бу Казанда гына. Раилә Вәлиуллина, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.